Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Казанда һәм Россиянең кайбер башка шәһәрләрендә җәяүлеләр һәм электр самокатлары катнашында юл транспорт һәлакәтләрен булдырмый калу өчен яңа чараларны куллана башладылар. Тротуарларга да хәрәкәт итмәүче полиция билгеләре куела. Бу яңалыкның кайсы урыннарда барлыкка килүен һәм иминлек өчен әһәмиятен хәбәрчебез дә бәяләде. Велосипед яки самокат йөртүчеләрнең кайберләре еш кына төп юлдан тротуарларга чыгып хәрәкәт итә. Башкаларның иминлеге турында уйланмыйлар. Хәлакәт китереп чыгарырга мөмкиннәр. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыкмасын өчен, Казандагы трак комплексларының берсендә тротуарларга махсус хәрәкәт итмәүче полиция билгеләрен куйганнар. Алар автомобиль трассаларындагы билгеләрдән тәбәнәгрәк. Велосипедтә йөрүчеләргә уңайсызлык тудырмыйлар, самокатта аларны үтү проблемага әйләнә. Хорошо, я считаю. Потому что сейчас многие ездят на электросамокатах. Ничего, перешагнем. Главное, чтобы не сбили на самокате. Әлеге махсус билгеләрне җәяүлеләр йөри торган урыннарга куйганнар. Бу участокларда хәвефле хәлләр булу куркынычы зур. Юлдагы каршылыкны күргәч, велосипед яки самокат йөртүчеләр тизлекне киметә. Юл аша түбән тизлектә чыгу мөмкинлеге туа. Они не создают неудобства. Без махсус билгеләрне кызу тизлектә йөрү мөмкинлеге булган участокларны сайлап урнаштырдык. Мондый билгеләр юл транспорт травмаларыннан саклану өчен бик кирәк. Җәяүлеләр күп йөргән 26 урынга билгеләр куелды. Кешеләр уңай фикерләрен әйтә. Быел илдә электр самокатлары катнашындагы аварияләр саны арткан. Кешеләр тән җәрәхәтләре алып хастаханәләргә китерелә. Балалар арасында зыян күрүчеләр күп. Инициатива авторлары мондый чаралар хисабына юл транспорт хәрәкәтләре санын киметергә өметләнә. Юлларда шундый каршылык билгеләре Казанда, Мәскәүдә, Самарада, башка кайбер шәһәрләрдә барлыкка килгән. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Никита Грахенцев, Татарстан яңалыклары.